Туган тел рухи дөнья көзгесе. Бүгенге тапшырыны без шушы матур сүзләр белән туган тел көненә багышлап башлап җибәрәбез. Исәнмесез, сезнең белән белем дөньясы һәм мин тапшырының алып баручысы Айгөл Имамова. Алдагы минутларда. Шагыйрь көне, туган тел көне. Татарстанда Тукайның туган көнен ничек билгеләп үттеләр? Туган тел балачактан татар теле буенча халыкара олимпиадада кем җиңү яулады? Яшьтән үк телне саклау. Ни өчен Татарстан рәисе республиканың һәм күрше төбәкләрнең бар халык телләрен саклап калырга өнди? Татарстанда бүйük татар шагыйры Габдулла Тукайның тууына 137 ел тулыны билгеләп үттеләр. Республикада туган тел көненә багышланган чаралар узды. Аны нәкъ шагыйрьнең туган көнендә билгеләп үтәләр. Беренчесе гадәттәгечә Казан үзәгендә Габдулла Тукай һәйкәленә чәчәкләр салу булды. Татарстан рәисе Рөстәм Миңнеханов һәм Татарстан дәүләт киңәшчесе Минтимер Шәймиев татар шагыйры һәйкәленә чәчәкләр салды. Габдулла Тукайның туган көнен һәм туган тел көнен бәйрәм итү республикада аерым әһәмияткә ия. Габдулла Тукай рус һәм чит ил классиклары әсәрләренең татар теленә күп санлы тәрҗемәләр авторы, татар телендә чыгучы газеталарны һәм журналларны булдыруда катнашкан кеше, һәм дә үз әсәрләренә иллюстрацияләр керткән беренче мөселман шагыйрьләренең берсе. Уку әсбапларын чыгаручы да ул. Алар хәзердә укытучылар һәм тикшеренүчеләр өчен өстәл әсбаплары булып тора. Шулай ук ул көнне Рөстәм Миңнеханов Татарстанның фәнни, педагогик һәм иҗади интеллигенциясе вәкилләре белән очрашты. Республика рәисенә мирасханә язма мирас үзәген тәкъдим иттеләр. Монда ул төрки татар халкының кул язма мирасын популярлаштыру буенча проектлар белән танышты. Рөстәм Миңнехановка борынгы татар телендә бастырылган гарәп текстларын хәзерге татар кириллицасына транслитерацияләү өчен уникаль программаны күрсәттеләр. Программаны әлегә Мираста дип атыйлар. Ул татар шрифтына революциягә кадәрге текстларны, китапларны, гәҗитләрне, журналларны тәрҗемә итәргә мөмкинлек бирәчәк. Очрашу вакытында Рөстәм Миңнеханов республикада татар телен, милли гореф-гадәтләрне һәм мәдәниятне саклауга зур игътибар бирелүен билгеләп үтте. Бу юнәлештә Татарстан Дәүләт Советы рәисе урынбасары Мурат Әхмәтов җитәкчелегендәге махсус комиссия актив эш алып бара. Туган тел көне алдыннан Казанның Сәйдәш мәдәни үзәгендә татар теле һәм әдәбияты буенча халыкара олимпиада җиңүчеләрен һәм призерларын бүләкләү тантанасы узды. Быел олимпиадада Татарстаннан 220 укучы һәм студент, шулай ук чит илләрдән Казакстан, Кыргызстан, Азәрбайҗан, Үзбекистаннан 11 вәкил катнашты. Моннан тыш, җиңү өчен 8-11 сыйныф укучылары Татарстаннан һәм Россиянең башка төбәкләреннән 49 студент көрәште. Барысы да ЮНЕСКО мирас сагында темасына проект эшләрен якладылар. Гран-при ияләре кем булды? Эльвира Җамалетдинова сөйләр. России кооперации института. Казан федеральный университеты. Гадридинова Елизана, Башкортостан. Ахмачева Елена, Башкортостан. Шулай татар теле буенча халыкара олимпиада призерлары көчле алкышларга чыга. Аларның берсе Дарина Еризова була. Ул Башкортстанның татар авылыннан килде. Олимпиадада мәктәп укучысы инде 2нче ел катнаша. Дарина сүзләренчә, мондый чаралар татар телен саклауда мөһим роль уйный. Чөнки олимпиада дәвамында катнашучылар туган тел культурасын өйрәнделәр. Без татарча аралашабыз, без туган телдә сөйләшәбез, без театрларга йөрибез, кинолар карыйбыз. Бөтенләй бер татар телендә без туган телебезне онытмаска тиеш һәм бу олимпиада туган телне саклауда әйткәнемчә бик зур роль уйный. Татар теле буенча халыкара олимпиада 10нчы тапкыр Мәгариф министрлыгы һәм Бөтен дөнья татар конгрессы ярдәме белән үткәрелә. Олимпиаданың соңгы этабы 2 турда үтте. Беренчесендә укучылар татар теле һәм әдәбияты буенча теоретик биремнәр үтәделәр. Икенче турда укучыларга һәм студентларга проект тикшеренү эшләрен якларга кирәк иде. Рахина Уртабаева сүзләренчә, олимпиада биремнәре елдан-ел катлаулана бара. Шуңа күрә ул укучыларны әзерләүгә төпле карый. Менә шушындый зур масштаблы олимпиада катнашуыбызга бик шатбыз. Менә без балаларны мәктәптә өйрәтеп кенә калмыйча, менә шушы башка балаларны да күрергә, үзебезнең белемне күрсәтергә, башкаларның тәҗрибәләрен уртаклашырга дип тә киләбез.
Менә бу безгә бик файдалы. Һәм менә без кайткач мәктәптә балаларга да сөйләячәкбез, башка балалар ничек эшләгәннәр. Олимпиада финалында Татарстан Республикасынан һәм башка өлкәләрдән 8-11 сыйныф укучылары катнашты. Алардан тыш студентлар да татар телен белүләрен тикшерергә булдылар. Шулай ук Олимпиадада Казахстан, Кыргызстан, Азербайҗан һәм Үзбәкстан вәкилләре катнашты. Даниш Шакиров сүзләренчә, нәкъ менә яшьләр татар телен өйрәнүне алга сөрә ала. Әлеге Олимпиада һәм әлеге форум ул безнең туган телебезне, татар телебезне, иктисад, хукук, сәясәт, сәнгать теле итүче бик киң колачлы чара. Һәм инде әлбәттә милли хәрәкәтне дәвам итүчеләр, алар менә биредә. Олимпиада җиңүчеләрен бүләкләү Сәйдәш мәдәни үзәгендә узды. Гран-прига Казахстан, Башкортстан һәм Татарстан катнашучылары ия булды. Шул ук форумда яшь шагыйрьләр һәм язучыларның төрле номинациялар буенча Илһам бөтен Россия конкурсы җиңүчеләрен дә бүләкләделәр. Татар телен үстерү туган телне, мәдәниятне саклауга гомерләрен багышлаган педагоглар, мәгърифәтчеләр җәмәгать эшлеклеләреннән башка мөмкин булмас иде. 10 елдан артык дәвам иткән республика педагогик укулар нәкъ аларга багышланган. Катнашучылар педагоглар, укытучылар, остазлар, тәрбиячеләр, мәгариф оешмалары җитәкчеләре. Хезмәттәшләре өчен укулар үткәрү фикере Казанның 71-нче мәктәп директорына килде. Монда ел сайын әлеге конференция уза. Ни өчен педагогик уку хатын-кыз исемен йөртә һәм катнашучылар үзләре өчен нинди ачышлар ясады? Эльвина Минабетдинова сөйләп китәр. Менә инде 10 ел дәвамында 71-нче гимназия халык мәгърифәтчесе, татар җәмәгать хезмәткәре һәм Рәсәйдә беренче хатын-кыз Кади Мөхлисә Буби исемендәге педагогик укулар оештыра. Конференцияның исеме очраклы сайланмаган. Бу мәктәп директорының идеясы. Аннары мен уйлана башладым, никсен без үзебезнең милләтебезнең беренче мәгърифәтчеләр турында мәгълүмат бирмибез укытучыларга. Без бит аларның ким икәннәрен дә белмибез. Ничек алар укытканнар, нинди уку йортларын үзләре тәмамлаган, ничек килеп чыккан безнең мәгърифәт, ничек безнең хатын-кызлар укыган элекеге заманда. Миңа шул кызык булгач эзләнә башладык. Этәргәч булып без спектакль карадык Камал театрында. Мин үлеп яраттым дигәч. Менә шунда Мөхлисә Бубиның язмышын күргәч, ул бит инде беренче мәгърифәтчеләр булып чыга хатын-кызлар арасында. Мин уйладым, менә бу безнең фишка булачак дип. Ничек хатын-кызлар мөмкин булмаган вакытта белем алганнар? Мөхлисә Буби беренче татар хатын-кыз мәгърифәтчеләрнең берсе, ләкин бердән-бер түгел. Һәр ел сайын конференция аларның берсенә багышлана. Мәгариф үсешенә үз өлешен керткән шәхесләренә. Быел конференциядә катнашучылар Махруй ханым турында белделәр. Ее старания и неоценимый вклад до сих пор в памяти татарского народа. Ул танылган татар галиме, дин белгече Галимҗан Барудинның хатыны булган. Ләкин тарих аны танылган шәхеснең хатыны буларак кына хәтерләп калмады. Махруй ханым хатын-кызлар мәгариф өлкәсендә яңалык кертүче булды. Аны яхшырту өчен көрәште. Халыкка үз белеме белән генә түгел, мөлкәте белән дә хезмәт итте. 30 меңлек мирасын ул мәгърифәтчелек һәм ярлыларга ярдәм итү өчен сарыф итте. Откуда все брали? На кого равнялись? Это было Быел конференциядә 100-дән артык кеше катнашты. Алар укытучылар, тәрбиячеләр, остазлар, һәрберсе конференциядә кунак кына түгел, аның катнашучысы да булды. Үз чыгышын әзерләде. Очрашу, тәҗрибә һәм белемнәр алмашу өчен мәйданчык булып чыкты. Казанның 15-нче гимназиясе укытучысы Әлфия Рәхимованың чыгышы башлангыч сыйныфларда уен технологияләрен куллануга багышланган иде. Балалар әле ул безнең сабый бала. Кичә генә урамда уйнап йөргән сабыйлар. Шуңа күрә, әгәр дә без уеннар белән укучыларда уеннар аша дәресне үткәрәбез икән, дәресебез безне кызыклырак та, нәтиҗәлерәк тә булырга мөмкин. Чөнки үзенең җавабын әйтә алмаган балалар да уен аша фикерләрен туплап дәрескә кереп китәләр. Һәм дәресебез бик нәтиҗәле үтә.
Башка катнашучының балалар бакчасы тәрбиячесе Әлфия Нурдинованың чыгышы кызларны тәрбияләү мәсьәләсенең эзләүенә багышланган иде. Без тәрбияләнгән вакытта безнең әти-әни эштә, әмма дә ләкин безнең өйдә әби-бабайлар бар иде. Безне әби-бабайлар тәрбияләде. Шуңа күрә без ислам рухы белән тәрбияләнгән балалар. Ә хәзер безнең нәни кызларыбызның өйдә әби-бабайлары юк. Чөнки хәзер инде яшьләр әби-бабайлар белән яшисезләре килми аларның. Без хәзер замана авыр, акча артыннан куабыз, ә балаларны инде балалар бакчасында тәрбиялиләр. Шуны әйтәсем килә, әниләрнең ирләргә караганда да әниләр хәзер күбрәк эшли. Балалар бакчасына китереп куялар. Шеш таралмаган, күлмәк алыштырылмаган, чөнки аларның аңа вакыты юк. Шуңа күрә хәзерге заманда бу кызларны акыллы тәрбияле хатын-кызлар дәрәҗәсенә китерү бик актуаль проблема булып тора. Мәктәп директоры сүзләренчә, конференцияның төп максаты укытучыларны татар мирасы белән таныштыру, аларда тарих һәм тамырлар белән кызыксыну уяту. Үзебезнең мирасыбыз белән укытучыларны таныштырырга, аларда кызыксыну уяттырырга, эзләнү уяттырырга, үзебезнең тамырларыбызны белсеннәр иде, үзебезнең тарихыбызны белсеннәр иде, үзебезнең мәгърифәтчеләребезне белсеннәр иде. Конференциядә республиканың төрле районнарыннан килгән педагоглар катнашты. Һәр секциядә алар барлыгы 9 булды. Бер җиңүче һәм 2 лауреат ачыкланды. Катнашучыларның барысы да катнашу турында сертификатлар алды. Рөстәм Миңнеханов Татарстанда һәм күрше төбәкләрдә яшәүче бар халыкларның телләрен сакларга өнди. Һәм дә Татарстан рәисе республика халкын социаль челтәрләрдә туган тел көне белән ничек котлады. Бу турыда минем хезмәттәшем Нияз Рахман сөйләр. Алда балачак һәм мәгариф дөньясыннан иң уңган яңалыклары белән аның кызыклы тәнәфес рубрикасы. Сәлам дуслар! Апрель ахыры туган тел бәйрәме, 1 май хезмәт, 9 май исә җиңү көне. Шундый шәп озын ялларга булган атнага аяк бастык. Аннары соңгы кыңгырауга да инде күп калмый. Бу кызыклы тәнәфес сәхифәсе без башлыйбыз. Тукай айы апрельне халыкта нәкъ менә шулай дип атыйлар. Ул татар халкының бөек улы Габдулла Тукай туган көненә бәйле. Туган тел бәйрәме. Бу уңайдан республикада төрле чаралар үтә. Татарстан халкын исә шәп язма белән социаль челтәләрдә Татарстан рәисе Рөстәм Миңнеханов котлады. И туган тел, и матур тел, әткәм әнкәмнең теле. Дөньяда күп нәрсә белдем, син туган тел аркылы. Туган тел көне 26 апрельдә Татарстанда гына түгел, күршеләрдә дә билгеләп үтелә. Сүз Чувашия Республикасы хакында, аларда да шулай ук туган тел бәйрәме. Татарлар белән чувашлар гомер-гомергә күрше булганнар. Рөстәм Миңнеханов та чуваш телен яхшылап укытырга чакырган иде. Почему чувашский ребенок не знает по-чувашски? В Татарстане он должен это знать. Удмурт не знает. Поэтому, если мы говорим о языках, мы должны говорить о всех языках. Дать возможность всем. Это несложно для нас. Коткаручы якында гына Саратов төбәгендә булган хәл күпләрне шаккаттырды. Биредә бер төркем этләр байбакка ташлана. Бәхеткә янәшәдән генә үтеп барган бер малай аларны куып җибәрә. Ә байбакның рәхмәтле йөзенә бер карап китегез әле. Вы чё, псы, вдвоем зажали одного? Ты кто такой, братишка? На меня не кидайся только. Вот нам да шундай яңалыклар алып килде. Очрашырбыз. Сәламәт булыгыз. Сез шулай ук безнең социаль челтәрләрдә яңалыкларыгыз белән уртаклаша аласыз. Сезне көтеп калабыз. Тел булмаса, шәхес тә, халык та фикерләрен, хисләрен башкаларга бигрәк тә киләсе буынга җиткерә алмас иде. Әрмән язучысы Хачатур Абавян шулай дип әйткән. Һәр халыкның телен, мәдәниятен, гореф-гадәтләрен саклап калу педагоглар эше генә түгел, ата-аналарның да барыбызның да бурычы. Әгәр безгә үткәнебез дә, бүгенге көн дә кадерле икән, без киләчәктә балаларыбызны кайгыртырга телибез икән. Яңа очрашуларга кадәр сау булыгыз.